Исәнмесез, эфирда аңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Әлмәттә 5-нче экологик фестиваль узды. Адымнар гимназиясында татар теле атналыгына йомгак ясалды. Балалар бакчаларында ватанны саклаучылар көненә багышланган чаралар уза. Бүген 17 февральдә Россия студентлар отряды көне. 64 ел дәвамында яшьләр хәрәкәте россиялеләргә икътисадның төрле өлкәләрендә беренчел хезмәт тәҗрибәсен бирә. Татарстанда бары да 1963 елда башлана. Ул вакытта 200 студент Казакъстанның Целиноград өлкәсе Ессельск районына чирәм җирләрен үзләштерергә китә. Быел 2023 елда инде республика хезмәт отрядларына 60 ел. Дистә еллар дәвамында бу 550 меңгә якын Татарстанлы КамАЗ һәм Зәй дәүләт район электр станциясын төзегән, Казандагы бөтен дөнья җәйге универсиада объектларын күтәргән кешеләр. Күпләре бүген югары вазифаларны били, зур проектлар җитәкли, масштаблы бәйгеләрдә җиңүләр яулый. Иң ачык мисаллар Минтимер Шаймиев, Ринат Садыков, Камил Шигапов, Илдар Гыйлметдинов, Эдвард Абдуллазянов, Василий Ислаев һәм башкалар. Бу көн истәлеге белән үзенең телеграм-каналында Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов та уртаклашты. Безнең заманда күп төзелешләр студентлар катнашында уза иде. Хәзердә актив студентлар күп булу сөендерә. Быел республика студентлар хезмәт отрядларына 60 ел тула. Котлыйм сезне барыгызны да, дип тәбрикләп узды республика башлыгы. Татарстанның иң яхшы штабы буларак безнең район билгеләнде. 2022 елда республиканың студентлар хезмәт отрядына 500-гә якын әлмәтле эшкә урнаштырыла. Бүген Әлмәттә кабат экология темасын кузгаттылар. Әлмәт иҗтимагый үзәгендә 5-нче экологик шәһәр фестивале уза. Аның катнашучылары белән безнең иҗат төркеме дә аралашып кайтты. Рәдифә Нугманова дәвам итә. Калабызда әлеге фестиваль инде 5-нче тапкыр уздырыла. Аның төп максаты планетабызны киләчәк буыннар өчен саклап калу. Моны фестивальдә катнашучы яшьләр дә сызыклый. Любите планету и сохраняйте природу для наших будущих потомков. Әлмәт сәүдә-икътисад техникумы студентлары бу фестивальгә чималны икенчел кулланышка юнәлтү юлын тәкъдир итәргә әзерләнеп килгән. Газеттан костюм теккәннәр. Алар кебек һөнәри күлия студентлары да тырышкан. Кызларның күлмәкләре күз явын алырлык кына түгел, килешле дә. В нашем колледже ведется такая политика. Мы разделяем мусор. Мы сдаем, например, батарейки от всевозможных приборов, которые уже были использованы, в специальные отсеки. Утилизируем, например, изолирующие материалы. Фестивальне Әлмәт нефть институты оештыра. Бу күп кенә экологик программаларда актив катнашучы яшьләрнең игътибарын табигатьне саклау темасына җәлеп итүнең нәтиҗәле ысулларының берсе дип саны оештыручылар. Фестиваль кысаларында экологик дәресләр оештырылган, фәнни тикшеренү эшләре уздырылган. Иҗтимагый үзәктә оештырылган чара исә шул күләмле эшне йомгаклау. Гала-концертта битараф булмаганнар агит бригадасы әгъзалары чыгышлары, лозунглар белән тамашачыларга мөрәҗәгать итте. Экология сагында торучы Татнефть компаниясе үзенә лаеклы алмашны әзерләүдә дә зур эш алып бара. Экологик фестиваль компаниянең дәрәҗәле белгечләре чакырылган иде. Тантананы ачу тантанасында Татнефть компаниясе экология һәм әйләнә тирәне саклау идарәсе начальнигы Александр Алчинов катнашты. Ул компаниядә алып барылган максатчан эшләргә тукталып, бу эшнең дәвамчылары булган яшь буынга ышанычын белдерде. Фестивальдә катнашучыларны шулай ук Әлмәт нефть институты беренче проректоры Юрий Василенко да сәламләде. Рәдифә Нугманова, Райны Гыйлметдинов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга Юхиди штрафларын вакытында түләмәгән өчен Әлмәттә ел башыннан бирле 57 кеше административ җаваплылыкка тартылган. Закон буенча административ штраф законлы көченә кергән көннән алып 60 көннән дә соңга калмыйча түләнергә тиеш. Административ штрафны вакытында түләмәгән, аның күләменнән 2 тапкыр артык, әмма 1000 сумнан да ким булмаган күләмдә өстәмә штраф салынырга мөмкин. Моннан тыш 15 тәүлеккә кадәр арест салына яки 50 сәгатькә кадәр мәҗбүри эшләр билгели алалар. Еш кына гражданнар үз штрафлары турында белмәскә дә мөмкин. Мондый хәлләр еш кына юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузу очракларын урам камералары тарафыннан теркәлгәндә була. Әмма заманча технологияләргә була бу мәгълүматны өйдән чыкмый гына да ачыкларга була. Мисал өчен бүген штрафлар турында дәүләт хезмәтләре Юхиди рәсми сайты һәм приставлар сайты аша белергә була. Моннан тыш 2023 елның гыйнварыннан Юхиди штрафлары турында ВКонтакте социаль челтәрендә хәбәрләр аша да алырга мөмкин. Әлмәт Юхиди инспекторлары бу мәсьәләләргә игътибарлы булырга, иң яхшысы кагыйдәләрне бозмаска өнди.
Юл транспорт хәрәкәтләре профилактикасын кечкенәдән башларга кирәк дип саный белгечләр. Шуңа күрә районыбызда буш күптән җайга салынган. Шул көннәрдә Түбән Мактаманың 63-нче номерлы Калинка балалар бакчасында «Спапой безопасный» исемле чара узды. Өлкән группалар балалары һәм әтиләре ике командага бүленеп, юл йөрү кагыйдәләрен белүләрен ныгытты. Юл билгеләрен уку, светофор музыкаль ритмик уены, киртәләрне узу әтиләрне һәм балаларны берләштерде һәм күтәренке кәеф бүләк итте. Татарстанда милли мәдәниятләр һәм традицияләр елы игълан ителү уңаеннан төбәгебездә яшәүче халыкларның мәдәнияте белән таныштыруны дәвам итәбез. Чиратта чуаш милләте. Рәсми мәгълүматларга караганда, бүген Әлмәт районы территориясендә 7000 чуаш яши. Аларның яртысы шәһәрдә, тагын 3500 кешесе Клементейкино, Ерсубайкино һәм Иске Суркино авылларында. Иске Суркинога 1670 елларда дигез салына. Бу якта яшәүче халыкларның күпчелеге борынгы юлларга тугры калган. Шуларны башка халыкларга күрсәтү максатыннан биредә 2007 елдан башлап Кама Аряга чуашларының Учук фестивале уздырыла. Чуашларның мәдәни мирасын саклау һәм аны киләчәккә тапшыру авылда буыннан буынга күчеп бара. Мәсәлән, авыл мәдәният йортында ата-бабаларның тәгълиматлары буенча күп кенә юллар үткәрелә. Мисал өчен, Мунгун яки Манкун бәйрәме үткәрүнең үзенчәлекләрен әбиләр оныкларына сөйли. Бу борынгы чуаш календаре буенча язгы яңа елның каршылау бәйрәме. Манкун исеме бөек көн дип тәрҗемә ителә. Бу көнне балалар өйдән өйгә йөреп, хуҗабикәдә сыйланырга тырышалар. Олылар да алардан калышмый, атна буе бер-беренә кунакка йөрергә тиеш. Авыл мәдәният йортында шулай ук кайчандыр әйләнештә булган кием-салым, көндәлек савыт-саба һәм башка бик күп предметлар саклана. Биредә шулай ук чуаш телен саклауга да аерым игътибар бирәләр. Мәктәптә, балалар бакчасында күп кенә чаралар чуаш телендә уза. Сүз уңаеннан чуаш теле Чуашстанда гына түгел, Башкортстанда, Оренбург, Самара, Ульяновск өлкәләрендә һәм әлбәттә инде Татарстанда да таралган. Радифа Нугманова, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүген Адымнар күптеле гимназиясендә милли мәдәният фестивале узды. Шулай итеп, 13 февральдә старт алган татар теле һәм әдәбияты атналыгына нәтиҗә чыгарылды. Менә шулай җырлап, ипи-тузлап кунак каршы алу күп халыкта булса да, керәк-керешкә үк баллап кунак сыйлау татарда гынадыр мөгаен. Өстәвенә биредә сыйлап кына калмыйлар, биетәләр дә әле. Фаида район мәгариф идарәсе өстәмә белем бирү уку йортларына килгән вәкилләр өчен кул эшләнмәләре күргәзмәсе әзерләнгән иде. Ә менә уку йортының йөзү бассейны чепчен сәхнәгә әверелде. Биредә Суана сәкиятенең яңа укылышын күрергә була иде. Мы приглашаем вас на Сабантуй! Әкият дөньясыннан милли бәйрәмгә күчешне исә гимназиянең спорт залында оештырылган Сабантуй күренеше тәэмин итте. Биредә кунакларга чеп-чын ярышлар оештырдылар. Берлән кайнамакта бу базар, кайда баксаң, шунда булган сәүдәгәр. Эш телдә белем бирүне максат иткән Адымнар мәктәбендә мондый сыйлы чаралар ешаеп китте. Ел башында рус милли халык белән таныштырган булсалар, бүген чиратта татар халкының сый нигъмәтләре. Милли мәдәният фестивале исеме астында берләштерелгән бу чара 13 февральдән алып бүгенгәчә дәвам иткән татар теле һәм әдәбияты атналыгына лаеклы йомгак. Аңа кадәр гимназиядә һәр көн аерым тематикага багышланган иде. Балалар татар халкының гореф-гадәтләрен, милли традицияләрен, шулай яңа һөнәрләрен өйрәнделәр. Фестивальгә исә махсус татар халык ашлары әзерләп кунакларга тәкъдим ителәр. Радифа Нугманова, Сергей Исаев, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 24-нче Күкчәчәк балалар бакчасында бүгенге иртә гадәттәгеләрдән аерылды. Сабыйлар әти-бабалары белән бергә рәсем дә төшерде, салат та кисте, аппликация да ясады. Балаларны иҗат ягыннан үстерә һәм аларның иратларга хөрмәтен арттыра. Буындагы көчле затларның абруен күтәрүдә ярдәм итүче чарада без дә булып кайттык. 26 номерлы Күкчәчәк балалар бакчасында узган клуб сәгате 100 елдан артык тарихы булган саклаучы һәм яклаучыларны хөрмәтләү, буыннар шылбырын ныгытуны максат итә. Бүгенге безнең мероприятиене әтиләргә, бабайларга 23 февральгә ватанны саклаучылар көненә багышланган. Без аларны хөрмәт итеп, балаларны да алдагы тормышта тәрбияләп, менә шундый мероприятиялар уздырабыз. Балалар бакча буенча таралышып, ватанны саклаучылар көненә багышланган төрле мастер-классларда катнашты. Я думаю, такие мероприятия способствуют воспитанию патриотизма, и они, безусловно, нужны, чтобы дети понимали, что такое техника, что такое военная техника.
Балалар әтисе бабасы белән иң тирешеп биремнәр үтәп үзләрен дә күрсәтте, үзара ярдәмчел яшәүләрен, бердәмлекләрен дә ныгытты. Это нужно детям. Это, чем чаще мы это делаем, прививаем это им, тем на эту тематику военную, тем лучше для детей в дальнейшем. Чтобы они хотя бы даже понимали в дальнейшем, что как. И это творчество в любом случае. Это очень хорошо. 26 номерлы Күкчәчәк балалар бакчасында узган клуб сәгате әти бабаларны хөрмәтләү, дус яшәү һәм барлыкка килгән биремнәрне бергә үтәүнең өлгесе булды. Сүз уңайыннан 18 февральда 16 сәгатьтә Әлмәт иҗтимагый үзәгендә «Про любовь бушлай» кино альманахы узачак. 5 кыска метражлы төрле жанрдагы, ләкин бер мәңгелек мәхәббәт темасына багышланган кино күрсәтү һәм Татарстан Республикасы атказанган мәдәният хезмәткәре кинокритик Одилә Хайбуллина белән алар турында фикер алышып була. Моның өчен Әлмәт Digital Академиясе сайтында алдан теркәлергә һәм шимбә 16 сәгатькә килергә генә кирәк. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнутдинова сезнең белән сау булашабыз. Исәнмен булыгыз.